Инде безнең Рамазан ае якынлашып килә һәм бүген без сөйләшәбез вакытның, бигрәк тә Рамазан аенда һәрберсенең хәтере турында. Гомумән, безнең динебездә дин иң кыйммәтле әйбер, дин, динебездә вакыт иң кыйммәтле әйберләрнең берсе санала. Чөнки вакыт, бу тормыш безгә бирелгән төрле кешегә төрлечә, ләкин ул чикле. Бу дөнья безнең өчен фани, чикләнгән, вакыт чикле һәм безгә ул мөмкинчелек бирә кыямәт көненә үзебезгә яисә гөнаһлар җыярга, яисә инде изге гамәлләр җыярга. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Вәл гаср иннәл инсана ләфи хуср илләлләзина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Аллаһ Тәгалә күп тапкыр искә төшерә һәм шуларның берсе Гаср сүрәсенең бу бу сүрәдә Аллаһ Тәгалә ант итә вакыт белән һәм аның күрсәткән мөһимлеген. Аллаһ Тәгалә юк әйберләр белән генә ант итми, ант итә икән, бу әйбернең зурлыгы турында сүз бара. Һәм искә төшерә, кеше хәсрәттә булачак. Кайчан инде кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына баса, гомере үтте, кире инде кайта алмый. Һәм кем хәсрәттә була? Кемнәр, кемнәрдән башка? Кем хәсрәттә булмый, дип чыга. Бу инде алар изге гамәлләр кылучылар һәм бер-берсенә хаклыкны җиткерүче, хаклыкка өндәүчеләр һәм сабырлык кылучылар шушы юлда. Болар бөтенесе җиңел кебек күренә. Ләкин бу искә төшерә, гомерегез чикле икәнне, гамәлләрегезне җыеп калырга ашыгыз дип. Һәм инде вакытның дәрәҗәсе тагын да арта Рамазан аенда. Чөнки Рамазан аенда изге гамәлләрне тагын да күбрәк җыярга була, гөнаһлардан да күбрәк арынырга була. Һәм бу безнең өчен инде бик мөһим. Чөнки инде мисаллар китерәсе килә, аннан соң карарбыз нәтиҗәсен. Рамазан аенда ничек итеп гөнаһлардан котылырга һәм инде әҗер-савапларны күбрәк җыярга була. Шуларның берсе, бу инде безнең иң беренче гамәл булачак. 22 нче без көтәбез, 22 март көнне кояш баегач, ай күренер һәм Рамазан ае башланыр дип инде. Һәм шул көнне кич белән беренче тәравих намазы була. Һәм бу турыда Пәйгамбәрбез салләллаһу галәйһи ва сәлләм хәдисендә килә, Кем дә кем Рамазан аенда төннәрен гыйбадәт үткәрә һәм нинди рәвештә? Ышанган рәвештә, формально түгел, чын күңелдән ышанган рәвештә һәм әҗерне, аның өчен әҗерне бер вакытта гына көтеп үткәрә төннәрен намазда, аның алдагы елдагы, моңынчы булган, үткән елдагы бөтен гөнаһлары кичерелер дип. Монда инде күз алдында тотыла кече гөнаһлар, чөнки зур гөнаһлар безнең кайчан кичерелә, аны кичерер өчен без тәүбә кылырга кирәк. Тәүбә кылу ул гафу итү генә сорау түгел, бу үкенү, үзеңнең дөрес юлда түгел икәнен тану һәм кире кайту. Анда процедура катлаулырак. Ә калган гөнаһларны, алар да безнең өчен бик мөһим, аларның булмавы. Һәм инде икенче хәдистә без беләбез, кем дә кем Рамазан аенда ураза тоткан кешеләрне ашатса, ифтар, ифтар кыла инде ул, килеп ифтар үткәрсә, ашатса, ураза тоткан кешенең савабы аңа да язылыр. Үзене үзе тоткан булса, үзенекенә, үзенеке языла. Һәм инде кемне ул ашата, аның ураза тоткан ай әҗер-савабы да аның өчен язылып куела. Ә кем ураза тота, аныкы кимеми. Моңа күрә күпкә кирәк түгел ифтарлар һәм минем савабым китә бүтән кешегә дип. Үзеңнеке үзеңдә кала, аңарга ашаткан өчен савабы да була. Шуңа күрә чакыралар икән безне тырышабыз барырга. Икенче яктан без инде искә төшерәбез һәрвакыт. Иң хәерлесе, әлбәттә, ифтарларны мәчет тирәсендә үткәрергә. Чөнки ифтарга барам дип мәчеттә намаз укымаса җәмәгать белән, килеп чыга бер яктан савапны җыйды, икенче яктан савапны югалтты. Мәчеттә бит инде 20 тапкыр артык савап җәмәгать намазының. Шуңа күрә тырышырга кирәк инде ифтарларны да мәчет тирәсеннән чыгып үткәрергә. Һәм менә бу хәдисләр алар бик күп, бик күп мөмкинчелекләр Рамазан аенда. Мин мисал өчен генә китердем, бөтен сынап чыгу безнең дә максат түгел бүген. Ләкин менә мондый хәдисләр тыңлаганда, күп булмаса да инде, бәлки күпчелек түгел, ләкин күп кенә кешеләрнең һәрберебезнең дә дәфтәргә башында шундый фикер кайчагында барлыкка килә. Гөнаһлар кичерелә, әлбәттә, яхшы. Әҗер-саваплар да җыела, әлбәттә, яхшы. Ну, яхшы, яхшы. Ничектер без аңа игътибар бирмибез, без мөһимрәк әйберләр тагын да бар дип яшибез дөньяда. Без инде сорыйбыз күбрәк материал әйберләрне, ниндидер эш бирүен, укырга керүне, машина алуны. Алар безнең өчен ничектер мөһимрәк, без күңелебезгә, чын күңел белән сорыйбыз үзебезгә бу дөнья кирәк әйберләрне. Әҗер булса, әлбәттә, артык түгел, без әлбәттә кире какмыйбыз. Гөнаһлар кичерелә икән, әлбәттә, яхшы, без аңардан баш тартмыйбыз. Ләкин безнең чын күңелебездән буламы ул? Без аның күп вакытта мәгънәсен аңлап бетермибез. Ну, яхшы, яхшы, ярар, принимаем к сведению дип кенә. Әйбәт, әйбәт. Әлбәттә, эшлибез ул эшләрне, артык булмас. Ягъни бу. Ләкин бу кеше өчен дин күзлегеннән караганда, Аллаһ Тәгалә күзеннән караганда, Аллаһ Тәгалә безне күреп торучы һәм ул аптырарга мөмкин. Бу нинди мөселман белә торып нәрсәнең кадерле икәнен, ул һаман шул дөньяви әйберләрне, ә котылу турында кайгыртмый үзенең. Күпме яңадан көчлекләр бирәм, ә аларны кулланмый, гөнаһларны киметер өчен, әҗер сафларын арттырыр өчен. Һәм менә болар безнең вакыт чикле бу дөньяда. Һәм ахирәт көне ул кеше үлә икән, аның өчен килеп җитте дигән сүз, ул инде аның гамәлләре өзелә, ул инде көтеп кенә ята каберендә кыямәт көне җиткәнен. Һәм инде кыямәт көне бөтенебезгә дә килеп җитәргә мөмкин. Әле үлгәнче дә, бүген һәр кеше бөтен дөньялык өчен дә кайчан да булса аңарга күп калмагандыр дип без инде уйлыйбыз. Чөнки без ахирәт соңгы ахыр заман балалары. Шуңа күрә ул килеп җитәргә мөмкин һәр мизгелдә. Һәм без үзебезгә һәрвакыт сынау үткәрергә тиеш. Ничек мин җавап бирермен икән бүген, иртәгә кыямәт көне булса? Чөнки кыямәт көне җитә һәм Коръәндә ул төп темаларның берсе, кыямәт көне килеп җитүен һәм аны без күз алдында тотуны. Шул турыда инде алдагы киткән укыган аятьләрдә, Әгъузубилләһи минәш-шәйтанир-раҗим, Изәс-сәмәәү инфәтәрат, кайчан күкләр җимерелер? Күкләр үзләренә үзләре тормыйлар, Аллаһның кодрәте белән генә бәлки торалар. Кояш тирәсендә әйләнә, планеталар да Аллаһ Тәгаләнең кодрәте, ул куйган кануннар һәм аның үтәлүе белән генә алар әйләнәләр. Вә идәл кәвакибу интәсәрат. Һәм менә бу әйләнеп торган әйберләр бөтенесе җимерелеп төшерләр күктән күңел. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяны юкка чыгара бу вакытта. Вә идәл бихару фуҗҗират. Бөтен диңгезләр буталып бетер, бер диңгезгә әйләнер, бөтенесе. Хәзерге көндә генә Аллаһның кодрәте белән төрле диңгез аерылган бер-берсеннән, яисә җир белән, яисә бүтән юллар белән. Һәм инде кайчан вә идәл кубуру бугсират. Һәм кайчан кубарылыр, бу инде кыямәт көне, кайчан кубарылыр каберләр һәм кешеләр терелтелер килә. Җаннары гына түгел, кеше терелә үзенең гәүдәсе белән. Безнең динебездә шулай аңларга кирәк кыямәт көнен. Амиләт нәфсум мә каддәмәт вә әххарат. Һәм күрер кеше үзенең гамәлләрен, нәрсәне ул эшләргә җитешкән, ә нәрсәләрне ул эшләмичә калган. Менә без бүгенге көндә әле кыямәт көне юк. Әле безнең вакыт бар. Ләкин без кыямәт көне шушы аятларны укыганнан соң күз алдына китерергә тиеш. Менә без кыямәт көнендә гамәлләр өзелде һәм кабердән без кубарылдык. Һәм безгә күрсәтелә хисап алдыннан безнең гамәлләребез. Гөнаһларыбыз бер үлчәүдә, икенче үлчәүнең ягында безнең изге гамәлләребез. Һәм безгә чак кына да җитмәскә мөмкин. Изге гамәлләребез, алар авыррак булырга мөмкин, безнең гөнаһларыбыз, изге гамәлләребез өстәрәк булырга мөмкин, күтәрелебрәк, җиңелрәк булырга мөмкин. Һәм без шуның аркасында кереп китәргә мөмкин җәһәннәмгә. Һәм бу дөнья фани булса, ахирәт тормышы мәңгелек. Шуңа күрә без бу дөньяда күз алдына китерергә кирәк кыямәт көнен. Ничек буласын, бигрәк тә күз алдында тотарга безнең саваплар җитмәскә мөмкин, чөнки адым саен гөнаһларыбыз булмый калмый. Шул гөнаһларны иң җиңел эшләнә торганы инде ул кешене кыерсыту. Намазга килеп тә, кешеләрнең өлкәннәр барып утырып, яисә тагын берәр нәрсәләр эшләп, гөнаһ җыеп кайтып китәргә була. Һәм бу гөнаһларны гафу итеп кенә сөртеп булмый. Алар кыямәт көнендә сәбәп булачак, кыерсылган кешеләр килеп әйтәчәкләр, ул мине кыерсытты һәм безнең савапларыбыз бу кешегә күчәчәк. Әгәр дә саваплар бетсә, кыерсытылган кешеләрнең гөнаһлары безгә язылачак. Һәм шушының бөтенесен ни өчен Коръәндә килә? Коръәндә килә алар шуның өчен, без бүген күз алдына китерергә, кыямәт көне әле җиткәнче, һәм кире кайтабыз бүгенге көндә, һәм без кире кайтабыз, безнең әле Рамазан аена күпмедер көн калды, юкчы яхшы белән бергә. Әгәр дә без кемдер өндәп, ул ураза тотса, шулай ук аның ураза тоткан саваплары безнең өчен дә язылачак. Кемдер өндәдер һәм ул намазга басты шулай да, шулай ук аның, без үзебез дә намаз укыйбыз, аны да өндәдек намазга һәм ул намазга барып басты. Яисә ифтар үткәрергә өндәдек, үзебез дә катнашабыз, аны да өндибез. Ул инде әллә ни действенный булмый, нәтиҗәле булмый, әгәр дә үзең эшләмәгән өчен өндәп бирсәң. Ул кеше Уйларга мөмкин, үзе кайчан эшләде икән соң ул дип инде, бик алай хәерле гамәлләр булса. Шуңа күрә үзебез эшләдек һәм үтәсәк, аның саваплары була инде бу кешегә дә һәм инде безгә дә өндәгән өчен дә. Шуңа күрә шул күзлектән без инде Кыямәт көнен күз алдына тотабыз һәм кире кайтабыз. Безнең Рамазан аена кала бер атнадан ким вакыт. Һәм безнең инде максат Рамазан аенда һәр мизгелне кулланырга, ни өчен күбрәк әҗер-савапларны җыярга һәм инде күбрәк гөнаһларыбызны сөртер өчен сәбәпләр эзләргә. Шуларны без инде санап чыктык. Һәм ул безнең кулыбызда. Һәм бу кеше өчен иң мөһиме, бу дөньяда нәрсә белән китүе. Бу дөньядан без киткәндә, безнең малларыбыз да кыямәт көнендә күчми ахирәткә, безнең дәрәҗәле эшләребез дә күчмәячәк һәм башкалар да күчмәячәк, фәкать нәрсә генә күчәчәк? Безнең кылган изге гамәлләребез үзебез белән барачак һәм безнең кылган гөнаһларыбыз үзебез белән барачак. Шуңа күрә без тырышырга тиеш, яхшы рәвештә әзерләнергә, һәр көнне үзебезгә хисап ясап, бигрәк тә Рамазан аенда кулланып, үзебезнең хәлебезне кыямәт көнендә яхшыртырга. Чөнки бу дөнья ул тагын бер тапкыр әйтәбез, фани, ә ахирәт мәңгелек. Шуңа күрә без яхшы сәүдә, ул бу дөньяда без вакытыбызны сарыф итәбез Аллаһ Тәгалә юлында, малларыбызны сарыф итәбез Аллаһ Тәгалә юлында. Һәм инде өмет итәбез, ахирәттә әҗерен алырга. Бу яхшы да, бу дөньяда сарыф итәбез, әҗерен аның инде вознаграждение бит, алабыз кыямәт көнендә.